Hörmətli Arşaqlılar, biz bugün Arşaq uramında kilesi yolda uzlaşaq referendumga Arşaqda yaşauşlarının fikirlerin bilүү maksatı bilen sıraştırуу uzdururga çıktıq. Bizge şırağan en birinci әңгәмәдәшебез ул инде Аршада билгеле шәхес Нәбиулла абый Хакимҗанов һәм аның тормыш иптәше Дания апа. Менә мин аларга шушы темага кагылган берничә сорау белән мөрәҗәгать итәсем килә. Хәерле көн, хөрмәтле Нәбиулла абый, хөрмәтле Дания апа. Рәхмәт. Беренче сорауым, сез ничек уйлыйсыз? Киләсе ялда булачак референдум ул кирәкле гамәлме? Гомумән үзара салым программасын тормышка ашыру ул кирәкме Арча шәһәре өчен? Сезнең моңа карата фикерегез нинди? Бу бик кирәкле эш. Бу хакта без элек тә хыялланып йөри идек. Рәхмәт яусын, бу хәзер тормышка ашырыла. Бу бик кирәкле эш. Biz bik qanağat. Бик канәгать. Аңлашылды, рәхмәт. Менә сезнең үзегезнең тормышыгызда, яшәешегездә, тирә-ягыгызда бу үзара салым программасының йогынтысы бармы соң? Файдасы бармы менә конкрет сезнең өчен? Шул турыда әйтеп китегез әле. Аның файдасын сез үзегез шәхсән сизәсезме? Бу программаның файдасы бик зур. Biz bik Үзебез- qanağat булып яшибез. Безнең урамыбыз бик яхшырды. Нәрсәләр эшләнде соң анда, Дания апа? Чиста тотыла. Тәртипле тотыла. Юллар салынды, тротуарлар салынды безнең урамда. Менә соңгы вакытта бит инде Арчада шундый кызганычка каршы күңелсез хәл булды. Сез беләсездер, бәлки ишеткәнсездер, бит банк урамында бер яшүсмер кызына автомобиль бәреп китте. Бу турыда инде шәһәр халкы шундый борчылуын белдерде. Яктырткычлар җитми, яктыру җитми урамнарда дип. Менә сезнең фикерегез ничек бу мәсьәләгә карата? Дөрестән дә урамнарны яктыртуны арттырырга кирәкме? Менә бу үзара салым программасында алар да каралган бит. Безнең Бу- урамда яктырткычлар бик әйбәт, бик күп. Җитәрлек дип саныйсыз. Җитәрлек. Җитәрлек дип саныйсыз. Ondan soң әле узган елына яктырткычларны арттырып, урамны яп-якты итеп куйдылар. Аңлашылды. Рәхмәт. Инде Арча халкына теләгегезне җиткерер идегезме? Референдумга барырга чакырасызмы аларны? Ничек уйлыйсыз? Бу бик тә Референдумга кирәкле гамәл. Бер нинди икеләнүсез бу референдумга барабыз. һәрбер кеше килергә тиеш. Рәхмәт сезгә бик зур. Исән сау булыгыз. Исән булыгыз, Амин. үзегез. Рәхмәт.